шатлыклы бәйрәм. Чөнки инде менә безнең балаларга инде уйнарга футбол кырые куйды. Бүгенге көндә менә карасаң, инде әле ачылмаган килештә безнең футбол кырында иртәдән алып кичке 12нче яртыга кадәр менә балалар безнең уйный. Бик матур күренеш менә, алга таба да инде менә шушындый матур күренешләр авылыбызда булып торсын, яшәсен авылыбыз һәм гөрләсен. Нинди генә эш башласак та һәр вакыт инде үзебез благоустройство ясыйбыз, агач утыртабыз, юлларын ясыйбыз, чөнки инде матурлык ул яшәеш менә безнең. Чөнки матурлык булмаса эштә бармый, күңелле дә түгел менә авылыбызга килеп керәбез. Авылыбызда менә чабылган капка төпләре, утыртылган агачлар, утыртылган матур чәчәкләр менә алар бөтенесе дә авылны бизей, чөнки инде авыл менә анда чүпкә батса, эшләү дә күңелсез, авылга керү дә күңелсез. Чөнки менә инде безнең мәчет буенда инде ачылган чишмәбез бар. Әни хөрмәтенә ачылган инде бик күп туристлар килә башлады хәзер менә Мөслим районыннан, аннан соң инде Саба районнары килеп карап киттеләр. Бу да инде менә бик матур күренеш. Бу беренчедән инде миңа күңелгә тынычлык бирә. Инде ул акча бөтен кешеләрдә бар. Аны менә безнең бит инде Коръәндә дә язылган, без күпмедер менә кергән акчаны ул садака итеп биргән. Менә ул шыга икән, ул кире әйләнеп икеләтә безгә кайта. Менә шуңа күрә инде мин акчаны андый эшләргә җәлләгән юк. Икеләтә менә миңа кайта, эшләү дә рәхәт, яшәү дә рәхәт, семьяда да тыныч, халык алдында да күңелле. Инде моның белән генә туктап калмабыз, әле эшләрбез дип уйлыйбыз. Пенсиягә чыгып өйдә ятасы килмәй, инде 64 яшь булса да, әле Алла бирсә куып кайтармасы бар, бер 90 яшькә кадәр эшләргә планнар бар. Безнең арада бик күп яшьләр футбол уйный торган. Без һәр көн полега киләбез һәм шунда уйныйбыз. Безнең монда будка бар, үз поле урындыклар карарга бөтен әйбер бар. Үз авылыгызга шулай үзегезнең бизнесыгыздан бүлеп, шундай площадкалар бүләк итү зур мәртәбә. Сезгә бик зур рәхмәт. Шулай итеп, үзегезнең авылыгызның дәрәҗәсен күтәреп, шушы яшь киләчәк буынга мөмкинчелек тудырган өчен.